Дуслар, бүгін бізде қонақта үзе шаян, үзе болған, домрада ойнаушы, сәхнелерде шығыш ясаушы, қысқасы бар нәрсеге де үлгеруші Ғабділәхәт Алижанов. Сәлем, Ғабділәхәт. Сәлем, Илнас. Сәлем, Алия. Ғабділәхәт, әйді үзің білен таныштыр әлі? Минем исемем Абдуллахат. Миңа 10 яшь, мин 4-нче сыйныфта укыйм. Ғабділәхәт, син музыка мәктәбенә ничә яшьтән йөрисең? Мин музыка мәктәбенә 9 яшьтән йөри башладым. Домрада уйнарга өйрәнү авырмы? Домрада өйрәнергә баштарак авыр. Чөнки анда 2 кулны һәм башны да эшләтергә кирәк. Домра ул бит урыс халык уен коралы. Домра медиатор белән уйнала, шуңа күрә тавышы да нечкә матур булып чыга. Синең конкурсларда катнашканың бармы? Әйе, әлбәттә, катнашканым бар. Күптән түгел 2 конкурста катнаштым. Беренчесе Музафаров кешеләре конкурсында беренче урын алдым. Икенчесе бөтен Россия буенча мужское братство конкурсында беренче урын алдым. О, шәп, кытлыйбыз сине. Әйдә безгә дә нам күрсәт инде. Нәрсә уйный микән? Әйдәгез Мансур Музафаров кечкенә вальс кыйын уйнап күрсәтәм. Әйдә. Әйдә. О, афәрин Ғабділәхәт. Тагын нәрсәләр белән кызыксынасың? Сәхнәдә чыгыш ясыйм, концертлар алып барам, шигырьләр сөйләргә яратам. Ғабділәхәт, әйт әле, син ничек барысын да эшләргә өлгерәсең? Алия, тырыш булсаң, барысына да өлгереп була. Рәхмәт сиңа, Ғабділәхәт. Сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт, Илнас. Рәхмәт, Алия. Беләсеңме, Алия? ШНТВны караучы малайлар, кызлар барысын да шундый уңган, тырыш дип уйлыйм. Чыннан да, мин дә синең белән килешәм. Дуслар, әйдәгез ШНТВны бергәләп карыйк.